Сегодня у нас занятие посвящено Дню матери. Балалар иҗат йортындагы Энҗе бөртеге берләшмәсенә йөрүче кызлар әниләр көненә үз куллары белән сәйләннән бүләк ясыйлар. Нәзек бармаклары белән алар махсус чыбыкка төрле сәйләннәрне тутырып, йөрәк формасында агач үрәләр. Biz йөрәктән әниләргә бүләк ясыйбыз. Ул мәхәббәт шикелле, әнине яратканны, әнинең мәхәббәтен аңлата. Мин әнине бик яратам һәм әни көнгә бу поделканы ясыйм. Мәктәптә дәресләр тәмамлангач, бу сәләтле балалар өйләренә кайтырга ашыкмый, киресенчә кул эшләре серләренә төшенергә дип иҗат йортына киләләр. Ольга Фирсова җитәкчелегендә 7 төркем эшли, һәркайсында 15 бала, атнага 2-3 тапкыр шөгыльләнәләр. Арада матурлыкны кызлар гына түгел, малайлар да күрә белә. Бисероплетение – это же очень заманчивое занятие. Во-первых, бисер, он сам по себе такой материал, который привлекает внимание, да, ведь он блестит, переливается. Хочется его взять и немножко так пальчиками перебрать. А если тем более с проволокой уже, даже не задумываешься, уже начинаешь их набирать. Түгәрәктә йөрүче кызлар яраткан әниләренә бүләк ясап кына калмыйча, үзләренең матур теләкләрен дә җиткерделәр. Хочу, чтобы мама всегда была красивая, добрая и здоровая. Моя мамочка самая красивая, любимая и умная. Үз куллары белән күңел җылысын кушып ясаган бүләкләрне балалар кадерле кешеләренә тиздән түземсезлек белән бүләк итмәкче. Аделя Борханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.